Мен университетini бітіргеннен соң жазушылар ұйымшасында эшледим. 5 жылға якын. Андан соң Зәки Нури біздің Қазан баш редакторы, ол ветеран, соғыш ветераны. Қызықлы кіші енді. Келіп кірді менің кабинетқа. Сені біз шкалаға болдық дейді. Проза бөлігіне, Қазан. Ертегіден ішке шығасың дейді. Мен қорқып қалдым, чүнки мен түрлер біле бек досты көрейін. Мен проза бек ауыр жанр бекінде түрлерін ішіп қоярым екен деп қорқып қалдым да. Екінші күні ауылға қайтып кеттім, Азнақайға, Шеншағарға. Бір атына күтіп тұрмасылар болар, кіші алырлар. Бір атына Шеншағып келсем, кіші олмағанлар бар. Сен қойда ердің білек, біз сені күтеміз дейді. Мен шо айтып ішінеп кеттім Қазан отларында. Онда ол уақытта қолын романдар заманы 800-900 бетлік романдар. Мен үстелде шулай 2 ақтада романдар. Шуларны башта танышып оқып шығасың. Онлар редакциялап, қысқартырға, нетерге нешек. 3 мәрте оқыра туры келеді. Бек ауыр уақытта эшләү, дөресен әйтергә кирәк. Чөнки производство романнары заманы ул. Хәзер инде андай белмисез. Труба салучылар турында 900 бетлек Җәмит Рәхимовның романы килде, хәтерләйм. Мен әйтәм, бу кадәр булмый, бер 500 беткә калдырма. Шул мәхәббәтне әйтәм дип, кыскартам дип, бір атнада алып келді. Мәхәббәт үлешін қысқартқанды, Труба салу генә калган теге роман. Менә шундый чорлар бар иде. Кыен яклы шул инде менә борага туры килә кайбер әсәрләрне. Кыен, ул психологик яктан кеше булмый дип әйтеп утыру. Әле яшь башың белән. Аннары мен эшли башлагач, Зәки Нури чакырта. Ул шаян кеше бик. Менә монда ди карадым да ди бик редакциялап бетермәгәнсең ди. Нәрсә мен әйтәм? Монда көлеп куйды. 2-3 җирдә көлеп куйды дип әйткәнсең. Ничек көлә дә куя да ул ди. Мин хәзер аптырап калдым. Шуннан мен әйтәм, көлеп җибәрде дип куя калай булгач. Ничек көлә дә җибәрә дә буламы ди. Шулай әйтеп, көләргә тотынды дип куйык мен әйтәм. Көлә дә тотына да буламы? Дигәндә үзе дә көлеп җибәрде. Мин ди шулай тагына ди. Безнең шигырьләргә бер якка барып тоташа бит инде ди. Мен шулай әйтеп, мине сынап бер шагыйрь туып алган иде. Шулай эшләп киттек. Ул вакытта Рәдиф Аташ поэзия бүлегендә без бер кабинетта утырдык. Роберт Миннолин хатлар бүлегендә. Аннары Солтан Шәмси, Кояш Тимбекова бар инде бик. Мансур Вәлиев, тәнкыйтьче бар иде. Әхәт Гафар, очерклар буенча менә шулар белән бергә эшләдек инде. Бик күңелле эшләп. Безнең атнага 3 көн ял иде, мен бер дә ял иткән булмады алай. Иҗат көне биреләдер. 24 көнгә барадыр без иҗат йортына. Әз генә бүлеп. Шунда бер повесть язып кайтадыр инде. Мәскәү астында орманнарда ял итәдер шунда язарга бик шәбәй инде анда. Малиевка, Переделкино дигән иҗат йортлар бар иде. Кышкы орманны шунда беренче мәртәбә ныклап күрдем. Унлап төрле кош сайрый икән кыш көнендә, мен шаккаттым шуны күреп. Мен бер кышта калмый орманда дип йөргәнмен икән. Зәки олыгайган инде яшькә, ул аның эшләү стиле искергән иде дөресен әйткәндә. Ләкин ул вакытчыл, кешенең ирегенә кагыла торган кеше түгел. Шул ягы белән әйбәт кеше буларак без аны төзәдер. Аннары Ренат Харис килде эшкә. Менә ул аның бөтенләй стиле икенче инде.
ол яшьләрчә. Аның беренче эш көндә мин хәтерлим, безнең баш редактор кабинетына кергән вакытта келәм җәелгән ишек астыннан. Ул гел ишек сыдырып, аны ачкан сайын иеп куялар бер якка. Аннан соң моны пешкә алып келгән. Егетләрне чакырып ишекне салдырды, үзе кисте астын ишекнең бер 2 сантиметр. Илеп куйдылар, бернинди теге келәмгә тими башлады ишек. Беренче эше шул булды. Аның стиле икенче инде. Бу һәрвакыт кирип, исәнлешә, кызлар белән дә теге корректорлар белән дә кул биреп күрешеп, хәлегез ничек дип менә шулай яңа стиль. Мин озак эшләргә туры килмәде, мин Мәскәүгә укырга киттем. Сагындыра инде ул чаклар. Яшь вакыт бит. Күңелле эшләү. Сездә менә шул вакытта язылган бер шигырьне укыйм сезгә. Без яшь әле дип атала ул. Без берничә замандашлар бер 4-5 ел без бергә йөрдек башта. Бергәлекнең вакыты чикләнгән була икән. Һәр кеше үзенең уе белән каядыр китеп бара инде анда. Шул турыда шигырь. Җәй хәтерен кыя көзге урман, талгын гына яфрак сибәли. Юлга чыккан фикердәшләр туктап, тезелгән без учак тирәли. Йөзләр көләч учак яктысында, чыртлап китә кызган күмерләр. Без яшь әле, мәңге яшәрбез күк, кабатланмас безнең гомерләр. Төбәлгән без учак йөрәгенә, ялкын белән ялкын берләшә. Һәммә безнең артта күләгәсе, алар аерым нидер сөйләшә. Киләчәктә кемнең кем буласын күләгәбез әллә беләме? Безгә кадәр дә бит шулай булган. Берләштерми учак кемнәрне? Аерылганна аю ашар диләр. Аюлар юк икән урманда. Аның урынын башка җәнлек алыр. Чигенер без бердәм булганда. Бердәм тослар, уртак шатлык бүген һәммә бездә биек фикерле. Дәртсез кайтавазлы көзге урман, моңсу гына көлгән шикелле. Сүнеп бара учак йокымсырап, соңгы тоста тәкъдим ителгән. Еллар үткәч тагын бергә килеп җылы алырбызмы бүтәннән? Ә күзләренә ник соң яшерәбез? Әллә инде әче төтеннән.